Исәнмесез, саңмысыз deyip сәлемлейм сезне мин Назлыгөл Сунугатова. 2020 ел шоу-бизнес өчен вакыйгаларга бай булды. Резонанс алган гаугалар да, көтеп алган дуслашулар да күзәтелде. Яңа исемнәр, яңа җырлар, яңа клиплар бер-бер артыла чыгып торды. Ә без ТНТV аша сезне алар белән таныштырдык. Инде бүген дә шоу-бизнесның иң кызыклы, сыйфатлы, үзенчәлекле клипларын искә алырбыз. Музыкаль Каймак хит-парады версиясе буенча 2020 елның иң клиплары белән танышырбыз. Башладык. Хит-парадны Гөлназ белән Илсур Шәрипҗановлар ачып җибәрә. Җырчылар татар эстрадасы өчен беркемдә кулланмаган алым алып килгәннәр. Синнән башка җырына клип ситком төшергәннәр. Бу продукт ел дәвамында уңай фикерләр ишетте. Клип хит-парадның мәртәбәле урыннарына урнашты. Без дә Шәрипҗановларга күз салыйк, клипларын карыйк. Нәрсәдер оныттым. Мине поезд bir сәгатьтән. Съемкаларны бүген кич башлыйлар. Перловка. Перловка холодильникта. В смысле? Син шундый игътибарсыз, Илсур. Мин сиңа адна буе сөйләдем. Галия абаны съемкалары дип. Тәртипле бул, яме? Пока. Мин вообще-то Перловка турында. Yaşavların Sиннән башка dünyada Синнән башка Күк yüzünde ayda başka Yıldızlarda balkıp yanay Синнән башка, миндә башка Миннән башка, синдә башка Бер-беребезсез булмай Синнән башка Күк yüzünde ayda başka Yıldızlarda balkıp yanay Синнән башка, миндә башка Миннән башка, синдә башка Бер-беребезсез булмай Йөрәгенең саф хисләрен Кабул итсин тапланма Чәчкәләрнең бәйләмнәрен Кабул итсин ташлама Синнән башка Күк yüzünde ayda başka Yıldızlarda balkıp yanay Синнән башка, миндә башка Миннән башка, синдә башка Бер-беребезсез булмай Синнән башка Күк yüzünde ayda başka Yıldızlarda balkıp yanay Синнән башка, миндә башка Миннән башка, синдә башка Бер-беребезсез булмай Бер-беребезсез булмай Яратам дип дәшүләрен Түгел һич тә башкага Шын мәхәббәт кичергәннәр Барыберне ярата Синнән башка Күк yüzünde ayda başka Yıldızlarda balkıp yanay Синнән башка, миндә башка Миннән башка, синдә башка Бер-беребезсез булмай
Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребез сезеп булмай. Синнән башка йолдызлар да башка, синнән башка ай да башка. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, Синнән башка булмый. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребез сезеп булмай. Снято! Егетлер, кызлар, зур рахмәт барыгызга да. Пока-пока. Пока-пока. ИлГәрәйнең «җимеш» исемле композициясе күпләргә таныш. Җыр гына түгел, ИлГәрәйнең клибы да бик мәгънәле килеп чыккан. Әлеге продукт өстендә Тыйн ТВ Production'ның иҗат төркеме эшләгән. Клипны төшерүгә 3 көн вакыт киткән икән. 100 кат сөйләгәнче 1 кат күрү яхшырак. Игътибар экраннарга, ИлГәрәйне карыйбыз. Кеше бакчасы матур дип, өз бакчаңа таш атыма. Якыннарың арасында ышанычлы югалтыма. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Кеше бакчасына кереп, шит җимешкә кагылма. Ятлар тормышына кереп, сагыш булып ягылма. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Минем сиңа бер йомышым бар. Бер егетне куркытып аласы иде. Ташла инде шул эшләреңне. Күпме була? Кайчан акылга утырасың? Үррәтмә мине, мин үзем беләм. Алнасыңмы? Алнам. Мин бит сине яратам. Шуны бел тик җиде ятлар, ул бит синеке түгел. Кайгы хәсрәткә салырда, ут итәр җанымны гел. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул.
яр белән бәхетле бул. Булган хаталарым өчен гафу итегез мине. Алдагы резидентыбыз яшь башкаручы Әлфия Шәрипова. Әлфия татар эстрадасы өчен яңа исем. Ул Мәскәүдә яшәп иҗат итә һәм бик тә танылырга хыяллана. Бер алманы бишкә бүләек җырына клипне Әлфия Португалиядә төшергән. Съемкалар вакытында пандемия башы иде. Шуңа иң билгеле туристик урыннарда бөтенләй кеше булмый. Әлфия уенда йөрткән клипне экраннар аша күрсәтә ала. Узын сүзнең кыскасы, клипне тамаша кылыйк. Әлфия Шәрипова сезнең экраннарда.
Гомерегездә бер генә мәртәбә булса да, үзегезне кызлар, я егетләр дөньясында дип күз алдына китерә аласызмы? Менә Айдар Ракипов шундый авылга эләккән. Бөтен авылына бердән-бер егет булып кайтып җиткән ул. Моны нәрсә килеп чыккан, вакыйгалар ничегрәк барган? Айдар Раkipovның клибын карыйбыз. Тормышлар авыр. Бигәрәктән шушы авыл белән шәһәр арасында. Менә шуңа күрә мин сине авыл белән шәһәр арасында мәсәләләрне килер өчен. Менә сиңа бер эш тапшырам. Давай син мине башкарып чыгарсың дип ышанам. Нигә туктадык? Килеп җиттек. Мин монда төшеп калыйммыни? Мин бу авылга кермим. Шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда котырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасы. Бәхетемне килә табасын. Кыйып яңгыр яуган чакта, инеш булып килә агасым. Бар кайгымны, бар дөньямны онтып, синең янга килә барасым. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Яратасым килә шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда котырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Бәхетемне килә табасын. Иң яхшы клиплар исемлеген дәвам итәбез. Бу урында мәхәббәт җырчысы Раяз Фасыйхов.
Җырчы үз стиленә тугры кала. Һәр вакыттагы клиплары үзенчәлекле һәм бик тә зәвыклы. Оныттыңмы икән җырына төшерелгән клипы да хисле булуы белән аерылып тора. Раяз, яңа елда синең көчле һәм сыйфатлы клиплар көтәбез. Ә инде 2020 елдагы эшеңне иң-иңнәр рәтенә кертәбез. Yaratудан янып біткен күннәр, қалсалар да көптән өткәндә. Бір қайтырсың кебек мин үзелеп, сине һаман сагынып көткәндә. Син оныттың микән әллә мине? Йөрәгемдә һаман янган ут. Язын кышлар кайта туган якка. Синнән генә нитер хәбәр юк. Син оныттың микән әллә мине? Йөрәгемдә һаман янган ут. Язын кышлар кайта туган якка. Синнән генә нитер хәбәр юк. Үткәннәргә кире кайтып булмый, үзгәртүләр булмый язмышны. Тик син генә таратырсың кебек, җаным тулы сары сагышны. Син оныттың микән әллә мине? Йөрәгемдә һаман янган ут. Язын кышлар кайта туган якка. Синнән генә никтер хәбәр юк. Син оныттың микән әллә мине? Йөрәгемдә һаман янган ут. Язын кышлар кайта туган якка. Синнән генә никтер хәбәр юк. Бергә үткән гомерләрне барлап, эзләп йөрим яшьлек эзләрен. Син оныттың микән әллә мине? Сине көтеп талды күзләрем. Син оныттың микән әллә мине? Йөрәгемдә һаман янган ут. Язын кышлар кайта туган якка. Синнән генә
ХИТ-ПАРАДта Гөлназ Асаева да орын алды. Кыз быйыл ТНТ премиясында иң яхшы клип номинациясында жеңіп шықты. Оныта алмыйм жырына түсірілген клип Гөлназға бірінші музыкаль биіклік сынын алып келді. Біз бұл клипні бір күн ішінде түсіріп бітірдік. Ең салқын күндерінің бірсі туры келді. Бұрынышлары қызарып, қолар туңы бітті. Гөлназ Асаева съемкалар уақытында өзін шын профессионал болаrak көрсетті. Минем күңел синдә, синең күңел миндә. Уйланып таң ату, яшерен ярату. Бер кем дә белмәсен, бер кем дә күрмәсен. Димәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Син мине күзлисең, мин дә сине күзлим. Син мине эзлисең, мин дә сине эзлим. Нигә шулай нишләп, синсез булмый яшәп? Син ул миңа кирәк, бу тынмас йөрәк. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Язмыш. Бу язмыш. Кирегенә какма, онытма, онытма. Югалтма, югалтма, саф сөюне сакла. Кирегенә какма, якты хисне сакла. Бер кайчан онытма, өметемне акла. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Бу урында популяр җырчы Иркә. Милә җырына клипны ул көзнең иң җитди вакытында төшергән. Ут янып торган яфраклар, миләш тәлгәшләре, моңсу кыз. Булар барысы да җырның мәгънәсенә туры килеп тора. Моңа өстәп клипта Иркәнең кызы Айсылу барлыгына да игътибар иткәнсездер. Яңа 2021 елда Иркә 5 клип төшергә дигән максат куйган. Иркәнең Наполеон планнары тормышка ашсын дип телибез һәм үзен карыйбыз.
Тагы көздә тулган җимешем Адашты бәхетем Күзләрдә өметем Бәхетемне эзләп киләшем Күзләрне көр еллар Язлара ерак Кызыл яшьләр тама Тәлгәштән Әші җимешеңнән Муен салар тезәм Сагыш тәме килә миләштән Тәлгәш миләш Бирче миңа киңәш Кире катма мине миләшем Әллә яшим ялгыш Гомер үтә ялгыз Шуңар ярсы йөрәк тибешем Күзләрне көр елак Язлара ерак Кызыл яшьләр тама Тәлгәштән Әші җимешеңнән Муен салар тезәм Сагыш тәме килә миләштән Тәлгәш миләш Синме ярым тиңдәш Өлешемә тигән көмешем Төшләргә күрәсең Елмаеп көләсең Шушы микән бәхет җимешем Күзләрне көр елак Язлар әле ерак Кызыл яшьләр тама Тәлгәштән Әші җимешеңнән Муен салар тезәм Сагыш тәме килә миләштән Әші җимешеңнән Муен салар тезәм Сагыш тәме килә миләштән Иминлек, саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы. Бу теләкләрне Руслан Зөлкәрнәевтән кабул итеп алыгыз. Җырчы Башкортстанда яши. Казанга концертларга килә, төрле чараларда чыгыш ясый. Гомеренең шундый чыры җырына төшергән клипы да бездә танылу алды. Зур интрига белән башланган видео, мавыктыргыч сюжет, Русланның тавышы, булар барысы да җырчыга уңыш алып килде. Популярлар арасында булуы белән без аны чын күңелдән котлыйбыз. Һәм Руслан Зөлкәрнәевнең клибын сезгә тәкъдим итәбез.
салганы сукмагы буйлап, менәм гомер үрләренә, дәртле хисләр, матур уйлар, яратулы йөрәгемдә, артка бармый, алга китми, яшәвемдә бүгенгедә, туып тора, артып тора, матур уйлары күңелемдә. Артка карап, үкенерлек, күңелемнең югы башыгы, түгел башы, түгел соңы, гомеремнең шундый шары. Ашыкмыйча алга атлыйм, хәтерләтеп мин юлышыны, үз бәхетем үзе кулымда, күңелемнең тоямы шуны, шатлык тоеп гомер итү, яшәвемне асылышыны, илагымның бүләге дип, кабул итәм язмышымны. Артка карап, үкенерлек, күңелемнең югы башыгы, түгел башы, түгел соңы, гомеремнең шундый шары. Ümit bilen yaşaganda, matur bula ul xıyalada, yaxşı deyip yinim barda, şat uylarda atlıyım alga, ağır bulsa kışın ışıda, buluttan sımgı yaşığa, suyup ağamı dünyasına, ümitlenem dik yaxşığa. Artka korap, ükenirlik, күңелемнең югы башыгы, түгел башы, түгел соңы, гомеремнең шундый шары. Артка карап, үкенерлек, күңелемнең югы башыгы, түгел башы, түгел соңы, гомеремнең шундый шары. Ширатта Салават Миңнеханов белән Гүзәлем. Салаватның уста клип мейкер икәнен әле кем генә белми икән. Ул галәмдә дә, самолетта да, менә кешесез утрауда да клип чырды. Җаным-җанашым җырына чирелгән әлеге видеоны без ел буе карадык. Сез яраттыгыз, сез бәяләдегез. Шуңа күрә Салават Миңнеханов белән Гүзәлем бүген популярлар арасында. Рольләрне башкаралар. Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Гонсалес, Луис Альбен, Габриэль Фонтан, Педро Салватио Минханес һәм Гузелимио. Тропикан һәм Тропикан сериалы. Беләсеңме, үзең исемнәрең синең, күңелемә уеп язылган. Үзләп сөяришин, җаным дияришин, ярый әле җирдә син булган. Яндырып, ала йөрәкне, утлама, әле карашың, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә, җанашым, җаным, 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 җанашым. Яндырып, ала йөрәкне, утлама, әле карашың, синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә, җанашым, җаным, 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 җанашым. Түгел берәүне дә бары сине генә, яшисейләр килә кадерләп.
Гашык миндә вәгъдәләшик мәлә җанашым Җаным, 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 җанашым Яндырып ала йөрәкне утлыла Әйе карашым синдә гашык Гашык миндә вәгъдәләшик мәлә җанашым Җаным, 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 җанашым Вот бұлардан да қапет. Молодцы. Bu ananasını kim alıp geldi? Музыкаль Каймакның кульминацион өлешенә дә килеп җиттек. Биредә Булат Байрамов белән Ләйсән Гыймаева. 85 тулганда җырына төшерелгән клип аларны бу рейтингка кертте. Клипка җырчылар ныклап әзерләнгәннәр. Берничә атна дәвамында клипның һәр детале уйланылган, локация сөйләнелгән. Ләйсән белән Булат театрдан милли киемнәр алганнар, ә йөзләрен үзгәртер өчен профессиональ гримерлар чакырганнар. Ләйсән Гыймаева белән Булат Байрамов экраннарда. Әлеге популяр клип сезнең өчен. Кайчанда бер миңа да 85 яшым тулса, Озын кара чәчләремә аппак бәсләр кунса, Атлаганда бөкрәеп, таянып таякларга, Иртән азапланган шакта басалмый аякларга. Йомшак ипи кисәген шәйгә манып эчкәндә, Яшьлек җүләрлегем диеп исемә төшергәндә, Күңелдә яшәү нуры инде сүнәм дигәндә, Күзләреңә җан кисәгем җен булып күренгәндә, Бүген бәлки соңгы көн диеп йоклап киткәндә, Кайчанда бер мин уйларымын 85-кә җиткәндә. 85 булганда без бергә атларбыз, Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз. Кайчанда бер миңа да тулса 85 яшым, Яшь чагымда кебек сиңа җаны диеп дәшәрмен. Утырырбыз кичләрен үткән көнгә сөенеп, Җылы йомшак аякларын кидерермен иелеп. Төнлә уянып синең сулышларың тыңлармын, Туңмасын дип өстеңдәге юрганыңны барлармын. Һәр иртә шөкердәшеп, сөтле чәйләр эчәрбез, Оныкларга үрнәк булып, матур итеп яшәрбез. Үткәннәрне сагынып,
тыныч гомер иткәндә, нинди уйлар килер башка, 85-ем җиткәндә. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз. Узып кеткен елга зур музыкаль күзәтү ясадык. Сез елның иң популяр клипларынан торган Музыкаль Каймак хит-парадын карадыгыз. Минем исемем Назлы Гөлсингатова, шушы урында сау булашырбыз. Яңа ел бүтән илләргә дә тынычлык, иминлек, саулык, сәламәтлек алып килсен. Яңа ел белән дуслар.